Көзілі күңел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşu, көзге көз қарашып тапшыруында. Гомер буе нидер көтәбез. Атна башында җомга, кышларда яз, язларда җәй, җәйләр килгәч көзләр көтәбез. Узды көтеп алган кышларыбыз, җәйләребез килде көзләр. Аткан шәшәк җәйләрдәге кире атмас. Бар да кайтыр. Үткән гомер генә кире кайтмас. Шулай дип башлыйм әле көзләргә кирип торганда, яргыңа мизгел ашар алдыннан булганда, туган тел дулкыннарында күзгә күз карашып тапшыруның быелгысы мизгелендә тәүге чыгарылышына әзерлек. Саулармысыз, ничек хәлләрегез дип дәшәм, һәм җавабын сизеп торам, бар да яхшыдыр. Әйе, кемнәр икән бүгенге кунаклар дип җан ата торгандыр бүгенге телевизор янәшендә булган тамаша кылучыларыбыз. Әйтергә кирәк, бер кешедә дуста яраткан кешең булуны да табу ул зур бәхеттер. Яратырга гына мөмкин, дус булмаска мөмкин ул кеше. Ник булай әйткәнмен? Соңрак аңларсыз. Һәм дә кияүгә чыкканда яки өйләнешкәндә аның белән яшәп була дисәң мөһим түгел. Ансыз яшәп булмый дигәне мөһим түгел микән? Алар хакында бу фикерләрем. Алар хакында. Кемнәр? Хәзер ишетерсез. Кичәгесе аларның инде безгә таныш. Мәгълүм, чөнки алар бүгенге көнне ай-һай популяр, ай-һай халык сөюен яулап алган пар. Ә бүгенгесе ничек икән? Балаларның нәни чагы, мәшәкатьләр, төннәрендә тора-тора ничә катлар мәми биреп басар өчен ялаганын, яба төшеп өсләренә юрганнарын, йокыларны туйдырмыйча эшкә чабып, хәл бетте дип арыгач та көчләр табып яшәгән чак артта калган инде күптән. Хыялланган, рәхәт вакыт килеп җиткән. Тик уемда кайтамын да шул көннәргә, һич нинди дә сәбәп тапмыйм үкенергә. Киресенчә, шул булган дим иң шәп вакыт. Уйламый да яшәр идем шунда кайтып. Исхак Файзи шигыре. Исәнмесез. Тәмле дә, ямле дә парлар, Зөлфирә. Сиңа да сүз бирик әле. Зөлфирә килгән икәнен, биредә алмаз янында икәнен ни белән генә исбат итә алабыз? Әлбәттә, ярып күңелләргә кергән моңлы тавышы белән көтеп алыйк та рәхәт кишик әле. Урамнардан җырлап үтик, җыр кайтара яшьлеккә. Туган җирдә, туганнардай, күрешик исәнлектә. Үзәкне авылының исләргә төшүләре. Якыннарыбыз, туганнарыбыз, без авыл кешеләре. Искитәрлек шынында алкышлыйсы килә, әнә теге якта алкышлыйлар сизелеп тора. Алмаз, Зөлфирә, без сезнең белән очрашкан аралыктан соң байтак кына яңалыклар өстәлде. Шулай бит инде. Үзгәрешләр булды. Аның иң мөһиме, иң зур үзгәреш, матурлык гаиләгә кайткан Нәзирә. Нәзирәнең инде башта кайчан йөзен күрсәтә башларлар дип көттек, тәпи киткәннәрен кайчан күрсәтә башларлар дип көттек. Инде шөкер барысын да күрә киләбез, сөенәбез бергәләп. Нәзирәгә 12 көн чакта Чаллыда концертка чыгып киттегез. Бу нинди җан белән ничек башланды бу? Нәзирәле тормышка кирип китәбез хәзер. Мен бит янәсе үзем генә концерт куясым иде вакытта. Зөлфирә декретта була, мин үзем генә концерт куям дип уйладым да, баксаң инде үзең генә куеп булмый икән, тамашачылар да үзебезне генә бик кабул да итеп бетмиләр шикелле. Кая Зөлфирә диделәр дә, Зөлфирәне баласыз алып чыгып китеп булмый, баланы үзең генә калдырып булмый, 12 көнлек баланы бергәләп әби белән киңәшләштек тә, гаиләбезне җыйдык та, балабызны салдык та чыгып киттек. Ничектер шулай килеп чыкты инде, Аллаһка шөкер, әлхәмдүлилләh. Нәзирә без ул көнне үтә дә тыныч булды. Бәлки мин ул вакытта бик дөрес эшләмәгәндә булганмындыр инде, Зифапа. Ул әле бит бала табып та караган юк, бала үстереп та караган юк дигәндәй отчаянный булганга күрәмез соң шул 12 көнлек вакытта чыгып киттек инде без. Әмма шушы концерттан соң безне
инде бәлки кабатланып та әйтү була торгандыр. Шушы мәдәният йортының директоры безне концерт ахырыннан соң бик каты итеп ачуланды. Булай итеп бала белән йөрмәгез. Күпме инфекция монда. Инфекция күпме күздә бар бит инде дип шуннан Нәрсә соң уйлап без чыктыгыз Нәзирәне сез? концертларга башка йөртмәдек. Шул бәләкәй вакытында инде. Нәзирәгә кадәрле булган ул аралыкта мин бер кадәр инде белешмәле. Нәзирәле вакыт сезгә ниләр бирде? Кайсыгызга мин һәр вакыт сорауларны булай итеп куярмын сезгә. Сезнең инде шул кадәрлек теге тандем дип әйтик инде бик урысчалап әйтсәк, шуңа күрә килешле мин сорауларны шулай бирәм дә. Кайсыга кем уңайлы? Минем әйтәсем килә, без икебез дә әти дә, әни дә ролендә булып карадык. Ни өчен? Чөнки Алмазга да Нәзирә әни дип әйтте, әти дип тә әйтте, миңа да Нәзирә әти дип тә әйтте, аннан соң әни дип әйтте. Менә шундый безнең рольләрдә генә булу гына түгел, күбесенчә бит гаиләләрдә ана кеше төнлә баласын карый, имезә, ашата, астын алыштыра. Безнең гаиләгә кагылганда бу алай булмады. Күбесенчә төнгө якка чыкканда Алмаз Нәзирәне карый торган, Нәзирә дә әтисе дип һаман әтисе янына бара. Әти. Менә килеп яткан шәһәтек әти дип кабатлап Без әтисеннән башка йокларга да ятмыйбыз, әтисеннән башка уянмыйбыз да менә аның янында һәр вакытта безнең икебезнең дә булу кирәк, күбесенчә инде әтисенең булу кирәк. Без Нәзирә туганнан соң дөрестән дә әти белән әни булу бәхетен менә 100% татыдык. Әлхәмдүлилләх, Аллаһка шөкер. Миңа Нәзирәле булу тагы да бер кат яшьлегемә кайтып гашыйк булган шикелле булдым. Ул минем чып-чын гашыйк булу хисе. Минем аны күрәсем килеп тора. Мин аның янына ашыгам. Ул аның миңа бер карашы, аның миңа булган бер игътибары, адәм баласына эзгенә белекигенә дә игътибар җитә бит. Юктан да күңел була, юктан да хәтер кала. Менә шушы мин әле тулы 100% Алмаз булмаганмын икән. Бәлки әле мин хәзер генә шулай дип саныймдыр. Бәлки мин Алла бирсә әле алдагы көннәрдә тагы да менә мин хәзер тулыландым дип әйтермен. Бүгенге көндә мин шулай тулыландым. Минем тамашачы мәхәббәтем бар, әлхәмдүлилләх. Минем гаиләдән Зөлфирәнең мәхәббәте, әти-әни мәхәббәте, һәм инде әлбәттә Нәзирәнең баламның мәхәббәте белән тулыландым. Оялдан сүзләре тапмай, гел янәшә атлый, урамнарны бергә күпме урады. Энгә күктән күзләр алмый, йолдызларны саный, киләчәккә икән бәхет юрадык. Сүзләр түгел сөйür җитә, буламы соң инде киртә, янып сөйгән ике гашыйк йөрәккә. Бер караштан алар өчен, бер-береңне күңел хисен, җитә икән сүзләре түгел теләктә. Байлар кочагына алып, янган утка безне салып, башылдылар җилләр сөйür сүрәсен. Озын ура юллар үтеп, бер-беребезне тиң яр итеп, язгандырлар язмыш үзе күрәсен. Сүзләр түгел сөйür җитә, буламы соң инде киртә, янып сөйгән ике гашыйк йөрәккә. Бер караштан алар өчен, бер-береңне күңел хисен, җитә икән сүзләре түгел теләктә. Менә яшьлектә соңрак калып 10 яшь бит инде арагыз. Өйләнешкән вакытта кемдер башын югалтып капыл гашык булганда, өйләнешеп куя яки кияүгә чыгып куя бит инде. Кемдер яңгылышып куя инде, бәбигә уза, алайда кавышканнар бар. Бик каты шәп турып та киткәннәр бар, шулай да кавышып. Әйбәт кенә төрлечә килеп чыга. Менә
Мин уйлыйм, алмаз ягыннан микән бигрәк, Зөлфирәнең мин белешмәләрдә күзәтүемчә, тапшыруларга булган интервьюларда күзәтүемчә, Зөлфирә андый булмагандыр. Зөлфирә һаман яртылаш теге үзе шаян, үзе наян, үзе тәртипсезрәк, үзе шук, үзе шаулап торган Зөлфирәнең яртысы һаман теге якта кебек. Ә менә алмазга караганда сезнең өйләнешү йөрәк һәм акыл белән булган кебек булды. Сез бит бер-берегезне күреп, танышып, аралашып өлгергәнсез дә, тагын китеп вакыт биргән кебек булган. Аңларга, аңлап яңадан килеп кушылырга. Менә бу шакта нинди әлеге минутларда уй кичерә Зөлфирә үзе. Килешәме минем уй белән, аннары алмаздан да ишетербез. Бу дөрестән дә безнең башны югалтып, гашык булу миндә дә алмазда да булмады, мин дә аны төгәл әйтәләм. Әмма дә ләкин бер-беребезгә карата булган хөрмәт, безнең алмаз белән бит инде кавышкан вакытта минем гаиләдә шәхсән бик зур югалту булды. Шул вакытта ул минем янымда булды һәм иң зур терәк миңа гына түгел, безнең гаиләбезгә иң зур терәк алмаз булды. Туганнардан кала, дуслардан кала, һәр вакытта үзенең төпле җылы киңәшләре белән, матур сүзләре белән безнең канатландыручы да, менә яшәтүче дә шушы кеше булды. Мөслим җегете Алмаз Мирзаянов булды. Бу менә мин бер ялгансыз әйтәм моны. Бәлки менә шул вакытта туктале бу кеше белән тормыш итәргә бит әйбәт булачак дип уйлаган уйларда булгандыр бәлки Зиф апа. Бәлки Аллаһ Тәгалә менә шулайтыр безне кавыштыргандыр дип кенә уйлыйм инде мин хәзер. Аллаһ Тәгаләдән җибәргән терәк һәм зур бүләк булгандыр бәлки. Менә элекке егетләр дә бәлки ишетерләр, карарлар. Андыйны бик ошатмыйлар, чәнечтереп, бездән начар түгелек диярләр. Ләкин чагыштыру бармы бүгенге көндә дә? Калганнар да калган сыйфатлар һәм алмазда булганнар. Чагыштырмыйча син хәзер аны гына күрәсеңме? Безне бәләкәйдән әни бәлки биргән тәрбия булган микән, мин аны аңламыйм, әле менә кичә генә дә уйлап баттым. Бер кем белән, мин гомумән кемнедер кем беләндер чагыштырганны яратмыйм. Бәләки вакытта безне менә апаң фәләнрәк, апа белән һәр вакытта чагыштыралар безне. Мин аңа берничек тә ачуым да килми, әни әйтә, синең кызым үпкәләмисеңме син дип. Нигә үпкәлим? Чагыштыру була. Ә миндә үземдә андый үпкәләү дә, чагыштыру да юк. Шуңа күрә мин бер кайчан да кешеләрнең дә менә ул мондыйрак, монда шушындыйрак плюслар бар, монда мондыйрак минуслар бар дип анда уйлаган уйларым юк та, уйлыйсым да килми, кирәк тә түгел Зиф апа. Сорауның башына кайтып, алмазны да ишетәсе килә. Акыл белән йөрәк очрашу, акыл белән йөрәк һәм ярату очрашу. Яки ярату соңыдан ныграк килү кебек булдымы бу кавышу сезнең? Ничегрәк синең тавыштан? Кичә Мөслим Сарман арасынан үтеп барганда, минем анда бер дуга укый торган урыным бар. Минем гомумән андый сәерлекләрем бар, минем иншалла белән Казан арасында бар. Обязательно ул 824 километр или 924 мин беләм, яны барганда да, кайтканда мин анда укыйм дуга. Бу монда да шундый урын бар. Һәм мин кичә генә князька төшердем, әниләр белән Мөслимнән Сарман юлына таба барабыз. Шушы җирдә дуга укый торган урын, минем анда әнинең туган авылы, мин анда сәбәпләре бар инде өчен укыганымның. Һәм шуннан соң минем гел теләкле идем шул урыннан үткән. Мин ондан гел ишетә идем. Һәм мин күз алыма китереп, нинди хатынны Аллаһ Тәгалә миңа бирсен дигән менә шундый булсын, мондый булсын, мондый булсын, мондый булсын, мондый булсын дип телидем мин. Нәкъ шул урында телидем дуаларны укыганнан соң. Һәм кичә генә уйлап барам, кычкырып әйтмәдем инде бер кемгә дә шул гадәттәгечә дуамны укыдым да, һәм каралым әйтәм, мин бит миңа Аллаһ Тәгалә шушы кешене биргән икән бит дип уйладым. Менә Зөлфирә шушы бүтән сыйфатларга да туры килә торган кеше. Һәм шул бер кызык әйбер бар. Бик озакка китер микән сөйләш. Шаллыга таба кайта торган юлда, ул вакытта Эмсин трассы хатлык мотор дип ясалмаган, бер яклы гына юл һәм Шәтке дигән авыл знагы бар. Һәм шулай агач, агачлардан юл кирип китә урман иченә. Нәрсә бар микән анда дип кызыгайдым. Нәрсә бар микән монда? Шунда бер кирип карыйсы килә иде. Аллаһ Тәгалә шулай китереп куйды. Мин шушы ике урман арасына инде 5 ел дәвамында керәм. Шунда булып чыкты Зөлфирәнең авылы. Менә шуннан без көн сайын Казанга эшкә йөрибез хәзер. Менә нәкъ шушы юлдан. Ничек шулай килеп чыкканын белмим. Мин Зөлфирә белән шулай юлларыбыз тоташу мизгелендә мин буларның барысын да уйладым. Монда пазллар ята. Менә булай туры килгә ятып биткәчтен нәтиҗә ясыйсың. Карале. Шушы бит минем юлым дип. Аллаһ Тәгаләнең китергән юлы дип. Мотор бейдә туктап карыйга әле. Җәйделәр көз бакча төрләрендә, сау булашу бәсәйләнә. Тылсымына түзә алмый йөрәк, җир
ничек матур. Ул безнең Мөслим. Әле мин сиңа тагын бер сюрприз ясыйм. Күзләрен йом. Baş eğlense de eğlensin. Şeyler gözleri bari salbulaşa. Deyip suyu bizden gitmesin. Göz yalqını qışqan yaktı tünde. Qarашыңнан синең назланам. Şeylerinde yanmaz şişegin. Altın kızda tatlı balalman. Motoram. Әйдә әниләргә мәтрүшкә җыябыз. Baş eğlense de eğlensin. Şeyler gözleri bari salbulaşa. Deyip suyu bizden gitmesin. Sin mineke, min sineke. Baş eğlense de eğlensin. Şeyler gözleri bari salbulaşa. Deyip suyu bizden gitmesin. Менә акыллы булдым икән, акылсызлыгы булдым икән, менә Аллаһ Тәгаләнең юлы, Аллаһ Тәгаләнең күрсәтүе дип кенә әйтергә мин моны. Мөгъҗиза. Мөгъҗиза һәм бу мөгъҗизәдә уйлыйм мин Нәзирәнең уртада пәйда булуы, матур итеп үсеп килүе һәм сезнең сәхнәдәге шул хәтле тоташ күңел бер-берегезгә мин хәтта азрак кына ачуланып куйдым Зөлфирәгә, аерым сорау биргән кешеләргә җавапламада син диясе килә. Булмый сезне аерым куеп. Менә барбер тапшыруда үпкәләтәсем килми. Алмазның тамашачысы күбрәкме синең? Бөтенләй менә булай тасы килә шул вакытта. Юк булмый. Сезне хәзер күз алдына китереп булмый. Сез бер утрау, сез бер зур йөрәк, сез бер зур сәхнә һәм сез бер җырның сүзе белән көй кебек. Менә шуңа күрә син инде барыбырда минем сорауга акыл белән Аллаһ Тәгаләнең тоташкан вакыты һәм ярату барлыкка китергән вакыт дисең. Без икебез моңлы бер җыр кебек, мин сүзләре булсам ул көе балкытык без гомер буйларына Аллаһ бүләк иткән сөйгүне дигән сүзләр бар. Безнең концертыбызда да кулланыла сүзләр. Һәр туйда кулланыла торган сүзләр. Бик туры килә дип уйлыйм безнең өчен. Менә һәрбер концертларына бармый калмагыз дип әйтәсе килә. Һәрбер арада ахырына калдырмый әйтеп китик әле Башкортстан тамашачысы янына без бит тиз арада гына җыен бу тапшыруга чыктык якынайту өчен нинди вакытларда килү көтелә. Сентябрьнең уртасыннан башланып китә, 16 сентябрьдә Октябрьскийдан тотына узала бирсә, 3 ай дәвамында без шулай Башкортстан буйлап гастрольләрдә булабыз. Аллаһ буйырса. Уфабызда менә октябрь башында, 2-3 октябрьдә Умпода һәм Яшьләр сараенда булачак безнең яңа программабыз, яңа концертыбыз, матур концертыбыз Аллаһ буйырса. Шигъри, җырлы, моңлы, күңелле, дәртле концертыбыз Аллаһ буйырса. Яшермә син миннән күзләреңне, кулларыңны миннән яшермә. Эй, яшермә син миннән күзләреңне, кулларыңны миннән яшермә. Мин тартылмыйм һич кем каршымда да, иркәм диеп сиңа дәшәргә. Мин тартылмыйм һич кем каршымда да, иркәм диеп сиңа дәшәргә. Яшермә син миннән кулларыңны, чын иптәшем бул син парлашык. Hey, яшермә син миннән кулларыңны, чын иптәшем бул син парлашык. Yüzüğü kaldırmış dengizinde, işkeklerini işik parlaşır. Yüzüğü kaldırmış dengizinde, işkeklerini işik parlaşır. Тагын бер җиргә тукталдым. Мин инде бик теге үзеп кенә ала торган җирләрем бар. Үзем сезгә сорау бирәселәр. Аңладым, бу мөхәббәтнең зурлыгын әйттердем икегездән дә акыл белән бәйле икән, Аллаһ Тәгалә бәйләп куйган икән. Сез менә Зөлфирә җавап бирә. Безнең концертларга йөргән тамашачы башка концертларга бармый. Бу нинди уй белән уйлап әйтелде бу сүз? Мин әйттемме моны? Әй шул, кайткач тапшыруларны менә булай әйтеп карарсың әле. Бәлки, мин моны бәлки ул бик уйлап тормыйча әйткән сүз булгандыр инде бу Зиф апа. Шуңа күрә бүген бик әйбәтләп уйлап җавап бирин Хәзер шымартыйк. Ничек дип әйтим? Безнең концертларыбыз
титтем алдан гына шырдый-бырдый җырлардан гына төзелгән концерт программасы түгел. Мин үзебезнең концертларыбызны үзем дә шуның кадәр яратам. Мин шуның кадәр үзебезнең концертка барып концертыбызны карыйсым килә. Тамашачы буларак, беләсезме? Шунда барып җырларны җырлап утырасым килә, Алмазның шигырь сөйләгәнен тыңлыйсым килә. Чөнки ул миңа шәхсән бик эләгә торган әйбер түгел. Миңа инде бик күп сорыйлар. Алмаз сиңа көннәр буе шигырь сөйләп утыра торгандыр инде Зөлфирә дип. Юк инде, ул алай түгел. Без күбесенчә Алмаз белән өйдә вакытта бер-беребезне күрмибез дә. Гади гаилә. Гади гаилә, бәлки минем уйлап әйтәсем килгәндер, шушы безнең концертка барганнан соң безнең концертыбыз шауыр килеп тора торган концерт түгел. Анда тынычлык. Менә киләсең бит психологка, терапия артыннан. Менә безнең психологка, терапияга килгән шикелле. Бәлки шуннан соң психологка барганнан соң башка кешеләр янына барып, тагы нәрсәләр, киңәшләр сорашып йөрисе килми бит. Менә шуның шикелле дип әйтәсе килгәндер, бәлки минем ул вакытта. Мин белдерәм сезне. Юк, уемнан кире кайтмыйм, тыңлыйм. Зөлфирәнең әйтәсе килгән сүзе, ул дөрес җиткермәгән генәдер, бәлки дөрес аңлашылып бетмәгәндер ул тапшыруда. Безгә һәр концерттан соң безнең яныбызга керә кассир кеше, ул бит инде бары мәдәният йортында директорлар главный булса да, кассир кеше төп тамашачы белән аралаша торган кеше. Керәләр дә әйтәләр, сезгә бөтенләй башка төрле халык йөри. Башка концертларга башкалар йөри, сезгә килә гел икенче кешеләр. Гел икенче йөзләр килә башлады концертларга ди. Гомер концертка йөрмәс дип уйлаган абыйлар килә, гомер килмәс дигән әбиләр килә, балалар килә. Һәм шулар белән бергә яшьләр дә килә. Без шаккатабыз диләр. Менә буларга өйлеп килгән кешеләр сезгә килми, сезгә гел икенче кешеләр килә ди. Ни өчен бу сорауны бирдем? Бу компромат сорауына түгел шул. Ул шулайрак дип уйлады Зөлфирә. Чөнки булай дип аерылып торган тамашачы килә дип әйтергә уйлаган уен икәнен аңладым. Аерылып тору тамашачы, идән чыкмаган тамашачыны куптарып алып чыгарган гаилә бәйрәме бу. Мин шуның өчен генә бу сорауны яңарттым. Әле менә Беркемне дә үпкәләтәсе килми. Юк, яңа гына да бер бик матур гаилә белән сөйләшеп торганда, без әтиләргә билет алып сезнең концертка беренче тапкыр алып барган, аның башка концертларга йөргән юк иде дип әйтә. Шундый матур гына, яхшы гына гаилә. Шушы концертта булдык да, әти шул концерт бетүгә аның көлә-көлә эшләре катты. Сезгә кушылып җырлап утырды. Мин хәзер үзебезнең концертыбызга реклама ясап утыру түгел, бу тамашачының әйткән сүзе. Без әтинең шундый күңел ачып кайтуыннан үзебезгә шуның кадәр рәхәт булды ди. Концерт бетүгә кайчан булаларның билетлары, әйдәгез әле киләсе елга да аларга миңа концерт калыгыз, мин башка концертка бармыйм, только Мирзаяновларга гына киләсебез килә. Пульсың артты. Только шушы Мирзаяновларның концертыңнан карыйсыбыз килә дип, киләсе елга инде без кайчан була микән буларның концертлары, сезнең инде шушы социаль челтәрләрдән концертлар афишларыгызны тикшереп бардык дип әйттеләр. Чын-чынында һәрбер шоу проектлар белән булганнарда яшьләр әлеге вакыттагы менә нинди генә кимәлдә теге хәтта әйтәләр бит инде циркка әйләндергән программалар, проектларда бар. Без кысылып әйтә алмыйбыз, һәркемнең үзенең тамашачылары килә. Ансы да матур. Ул да зур хезмәт. Һәркем үзенең зур хезмәт, зур гына түгел, чыгымнары зур хезмәт. Анда чыгымнары зур хезмәт. Шуңа күрә монда әйтеп булмый, ләкин шул арада айырып бара торган тамашачы була. Аңа бармый калмыйбыз дигән. Аңа бармый калмыйбыз дигән тамашачылар сезнең Башкортстан җирлегендә иманым Камил күптән күп инде көннән-көн арта гына бара дип әйтәсем килә, үземнең белешмәләрдән дә. Шуңа күрә сөенеп бүген рәхәт минутлар. Концертыбызга сезне шәхсән чакырып калабыз менә. Амин, насыйп әйләсен, килергә язсын. Үземнең арттан локомотив кебек бик күп кенә шундый ук айырып бара торганнарны алып килергә язсын. Инде дә Алмазны бит инде төрлечә әйткән менә хейтерларыбыз бар төрле инстаграмнарда. Сезне мин әйтер идем, инстаграмнарга кирип киттем, тапшыруларында карадым. Кайсыдыр җирдә кабатлануда булмасын диясем килде, ашасым килде, кай җирдә әле ачылмаган яңалыкларыгыз, ачылмаган яңалыкларыгыз ачылып бетсен өчен шул әлдән әле концертларыгызга йөрергә кирәк. Ләкин бер яраталар инде шул стигенди монда чәнештирә торганнарны инде. Шуннан качума, ниндидер үзенең җавабы бардыр. Алмаз бигрәк ул яклап егетләр җавабын бирер. Сез нашар блогерлар үзегезнең биттә, Инстаграмда. Сез нашар реклама алып барасыз. Үзегезнең сез җырларыгызны гына куясыз, клипларны гына куясыз. Сездә бөтенләй элек булганнарда төшеп калдылар. Ни өчен Алмаз? Мин элегрәк бик активно алып бара идем социаль челтәрләрне дип әйтик.
Мин үземә кызык иде ул. Мин үземнең фикерләремне шуның аркылы җиткерәдер инде. Соңыннан карале бу фикерләрне сәхнәдә сөйләргә була дип, мин аны җырларга бәйләп җибәрәдер идем. Анда тамашачылар үзләренең комментарийларын язалар бит инде, карап утыручылар. Аларның кызыкларын да өстәп җибәрә идем. Кызык иде. Хәзер ни өчен мин алай язмыйм? Беренчедән, хәзер инде алай интернетларны алып барырга вакыт юк, чөнки авыл җирлеге эшебез тыгыз, гаилә белән, бала белән буласы килә. Зөлфирә гомумән телефон алып бәрә дә ул булган кеше сорауларына җавап та бирми, WhatsApp-ларга да җавап бирми ул. Уларның зур минусы. Мин ни өчен куймыйм? Менә һәм язып куясың матурын әйтеп бер җөмлә. Аны илдәге вазгыятькә бәйлиләр дә. Менә шул җөмләләрнең матурын күрмиләр. Бер ялгышрак җирен алалар да Алмаз Мирзаянов шулай дип әйткән, булай булган, булай әйткән дип әйтеп, бер кирәкмәгән хәтта кагазгә үзләренең мәкаләләрен печатать итәргә мөмкинлекләре дә булмаган порталлар бар бит әле. Бик кызганычка каршы, алар журналистлар микән, алар кемнәр микән инде. Алар да копировать итеп куялар һәм ямсыз итеп язып куялар. Шуларга ризык булмасын өчен, азык булмасын өчен куймыйм. Әйтәсе килә җаваплыймы Алмаз? Зөлфирә ни әйтте инде, телефон белән бик дус түгел. Андыйга җавапларны ничегрәк бирә? Күңелгә, Зөлфирәнең әйтүенчә, син андый әйберләрне күңелгә бик авыр аласың. Шулай бит. Мин шулай дип алдым. Җаваплыйсыңмы, интегәсеңме шуны оныталмыйча? Ул синең уеңнан китми торалар. Тегән төннәрне йоклый алмыйм. Чынлап ул безнең менә гаиләбездә килеп чыккан иң зур азгыш шуның аркасында дип әйтергә була инде. Менә шул теге нишәп шулайсың дип әйтеп кенә инде. Әйе. Бит бигрәк җырчыларда, арагызда йөргән популярларда ул безгә кирәк диләр. Ул кара пиар безгә кирәк. Ул безгә халыкны тагын бер-берсе белән үстереп, гапләштереп, тагын күтәреп алып китеп, алар көннәле бер җырчылар, җырчы пар Айдар Абый Тимербаев җырны ялгыш кына аларга да саткан түгел инде, аларга биргән булган, безгә дә биргән булган. И шуннан килеп чыккан без инде аранжировка ясап өлгергәнек, алар яздырып та өлгергән булганнар. Хәзер шундый кыен хәл килеп чыкты да, без алар белән сөйләштек. Җырлагыз диләр, мин тәм җыр матурлыкка илтә торган әйбер. Җыр конфликт ясарга тиеш түгел. Җыр бит халыкның күңеленә күтәренкелек бирергә тиеш, я булмаса уларны елатырга тиеш, эмоциялар бирергә тиеш. Ник без мәйтәм талашып ятырга тиеш. Җырлагыз рәхәтләнеп ди инде байтам. Юк, сез җырлагыз әле дибез инде. Анасын алар инде берсе әйтә, әдәк ни дим, әдәк пиар ясыйбыз. Әдә шулай итеп азгышкан итеп ясыйбыз. Менә. Әдә шулай итеп куйга әле, ул бит безне тарту китерер. Битем кирәкми. Бүгенге көндә бигрәк тә кирәкми. Бүгенге көндә төп ихтибар безнең булырга тиеш ярдәмебез махсус операция җирлегенә, анда бик күп егетләр, андагы егетләрнең әти-әниләр бүгенге көндә нинди авыр кайгыда. Алар нинди авыр ут йотып көн саен яшәгәндә, ни өчен мин да җыр өчен талашып ятырга тиеш инде. Ни җаным белән мин җыр өчен талашып ятам ди. Минем намусым кушмый. Андыйлар күп, бәлки дөрес фикерләр бәлки дә яңгыраган дип әйтәсе килә, һәркем үзенең уе белән кала бит инде. Һәм әйтәсе килә Алмаз, менә әле әйтеп үттек бит, иң зур минусы шул дип, тагын инде зур плюсы һәм зур минусын әйдә шунда дәлилләп китик әле. Эләктереп алдым. Ул үзе бер зур плюс. Мин гомумән зур. Ул шулай ди инде, комплексова әйтә инде, һаман ди, мен ди таза ди. Хәзер Зөлфирә, ник алай дип әйттең әле син? Юк, мин гомумән бит инде зур гәүдәле, мин бәләкәйдән шундый зур булдым. Без минем әтием дә бәләкәй буйлый. Папа сиңа кагаламы, дөрес тукланган? Юк, дөрес тукланган. Әле килгәндә генә әйтергә кирәк, Алмазның әниләренә кирип зур бәлешләр ашып тора иде. Ашап кидер. Ай, авыздан сулар килде шунда. Әле бәлеш кенә түгел, әни шул ук вакытта алар ягына хас булган ризык кишер тәкәсе пешергән. Аның янына без алып кайттык авыл каймагы. Шул кишер тәкәсенә авыл каймагы сөртеп, сылап, писуклы шәй белән рәхәтләнеп, кайнар Каты менә яңа пешергән завар белән шундый тәмле итеп шәйләр эчеп килдек без дип апа. Ничек инде ашамыйсың? Әни үз куллары белән пешергән, бәлешен куйган, очмаклар. Димәк, ашыйсың барысын да. Ашыйбыз. Эшләп кирелгән. Алмаз ашыймы барысын да? Алмаз да ашый әлбәттә. Безнең түгел, безнең Нәзирә безә нәкъ үзебез шикелле. Авыл кызы. Май ди. Ул шуша итеп кашыгы белән май ашарга да бик мөмкин. Рәхәтләнеп авыл каймагы да ашарга мөмкин. Ашасын. Кичәгенә кенә туганыбыз янына кирип чыктык. Шуны ничек чыгара? 72 яше, кызганыч урын өстендә калган. Менә ул ашысы килсә дә ашый алмый. Ашый алмый. Дөрес. Әлбәттә инде бара дип бөтен. Барганда элеккечә сез шамасы да булырга тиеш. Элеккечә
әйтем бар бит, барганда ашагыз. Нәнәйләрен сүзе. Сез шулай Әмма барган. шама белән. Шама. Сәхнә матурлыгы Шамалый аламыз. Шунысы да бар, сәхнә матурлыгы. Шуны әйтәм, шул анда чыкканда бу матуррак булыр өчен ничек чыгарасыз менә бу халатны? Бакча Туры белән генә. килгәнрәк күлмәк белән. Туры килгән. Матур җавап. Туры килгәнрәк. Аның били бар бит, били бар бит. били Бар матур бит әйтеп. әйбере дә. Әле ул кәнфитләнеп кенә утыра, ул кызлар кебек әле ул сәхнәдә. Зөлфирә соклангыч күлмәкләрен, сыңгыларын әзерлисез. Менә бу программага килгәч күресез әле. Шул кадәрле матур күлмәкләр әзерләдегез, име? Шундый матур костюмнар әзерләделәр алар. Искитәрлек мин күзәтәм инде. Мин аларны теге начар дип әйткәндә дөрес пассив блогерлар дип уйлаган идем, сүземне кире алам, алар теләми икән язырга. Шул гына икән. Һәм инде бик авыр дип әйткәнсең бер тапшыруда. Үзе изге күңелле ул, бала кебек дисең. Сен өйләнгәндә дә бит инде шулай дип әйткәнсең. Өйләнгән вакытта да менә бала күңелле икән, аңладым мин алмазың. Бик авыр холыклы җире кайсы җирендәсең? Авыр холыклы дип түзмәслек түгел инде Зиф апа. Мирзаяновлар холкы. Аларның ничек дип әйтим? Усаллык та бар, аларның барсы да ул кирәк кадәр генә. Шуңа күрә инде хәзер ияләнеп тә беттек бугай, минем үземнең дә усаллыгым җитәрлек. Шулаймы? Ансы да хак. Менә шул икегезнең усаллык килеп шәкәләшкән вакытта кайсы җиңгәнне берәр очракта булса искә төшереп алыгыз әле. Ничегрәк шушы хәлдән чыгасыз? Беркемнең дә җиңгәне юк. Ничек Безнең тәмамлыйсыз? ызгышканыбыз юк. Каян беләсез шундый сез икегездә усал икән холыкны, әгәр дә сез усаллыкны чыгармагач? Ул тавышланып түгел, сүз көрәштерү менә бу. Тыныч форматта сүз көрәштерү. Һәм сүз көрәштергәндә кемдер җиңәргә тиеш. Җиңүче юкмы? Ничәмне инде? Җиңүче дип аталам икән инде ул. Сабыр гына ярар аңладым диясең дигән бетте шуның белән. Кем шул сабырлыгы ягында кала инде? Я булмас, я мин төрле вакытта. Төрле вакыт була. Төрле якта була. Зөлфирәнең синең өчен иң авыр дигән ягы менә халкында нур шушы җиреңне дип кайбырават булай дип була бит. Дәшми кала белмәй торган вакыт бар. Аха. Әйтә. Ишендә калмасын ул аның бер караганда әйбәт. Әйе. Икенче караганда ул начар әйбер түгел инде барыбер. Дәшмичә йөрсә бит ишендә калдырса бәлкем җүннегә дә илтмәс. Ан җыя да барыбер чыга бит инде ул. Җыя чыга дигәннән Маяковский әйткән бит, хатыннарны начар дип әйтәсез. Миңа килгәнче хатыным әйбәт иде, минем белән яшәп начарга әйләнгән бит ул дип, ничек ул да әйтелгәндер бит инде, ничә еллардан сакланган менә бу әйтемнәр бит инде. Шуңа күрә синең фонда, син үзгәрткәнчә хәлдә, әле бүгенге халәттә яхшы якка үзгәрешләр сизәсеңме барыбер? Мен әйтик әле үзенә, ишетеп торсын. Аларның үзләренең әйтүе буенча инде Зөлфирә кияүгә чыкканча кадәр бик күңелле кеше булган. Аның ул булган компания бөтен җирдә ха-ха-ха дип көлә торган булганнар да, хәзер генә ул басылган һәм ул җыйнакланып беткән инде. Шул мин басканмын булып чыга торгандыр инде аны күрәсең. Юк, шулай да Маяковскийның сүзләре белән син килешмисеңдер, әйме? Килешәм. Минем монда йогынтым бардыр, ул бәлки начар яктандыр да, ләкин мин начар булсын дип әйтмим бит аны. Яхшы булсын дип эшлим. Әйтүем дә яхшы булсын дип әйтүем. Әле мин кичә генә укып яттым, һәрбер ир ат хатын кызның начар якларын һәм яхшы якларын эзләмәгез, үзегезгә күзгә карагыз да һәм шуннан хатыныгызны күзгә итеп күрегез дип әйтә. Әгәр дә сез хатыныгыз яхшы икән, димәк, Менә җавап. Сез дә яхшы. Әгәр дә хатыныгыз начар икән, сез дә начар дигәнне аңлата. Ничектер менә бик акыллы, бик матур итеп язганнар инде аны. Синең алда бер башка күтәрелә Зөлфирә тагын бер фикер белән. Ул бер тапшыруларның берсендә булай дип әйткән, куркмыйча, үзеңне мактау бик куркыныч җаваплы шул. Аның азагы булырга мөмкин. Алмаз ул бик бөек кеше һәм бер бик бөек буласы шәхес дигән бер тапшыруда. Мин шунда лаеклы дип әйткән. Лаеклы булырга лаеклы дип әйткән. Кара әле белә шуны. Исендә калдырган шулай дип әйткән. Менә күптән түгел генә күреп алдым. Аны шул Миңа бик ошады ул. бик күп җирдә куеп алдылар аны интернетларда. Син шуны аванс белән кабул итәсеңме яки син мин шундый ул дип әйтәсеңме? Бит арслан. Ничек кабул итәсең моны? Әйдә, без дә сине беләбез. Нинди шәхес икәнен. Ул аны шул менә ни дип әйткәндер ул. Менә Зиф апаның передачасына килгәч, Зиф апа шулай дип әйтеп куяр да, миңа бер плюс булыр әле дип әйтеп куйгандыр ул аны. Ул вакытта шул Запас белән. Үтә күрү бармы бер-берегезне? Сизү, тоемлау. Алдан ук менә нәрсәдер була, менә төрле хәлләр булып китә сәхнә артында да, концерт вакытында үтә күрү. Менә бу әйбер хәзер аның күңелен китәчәк яки менә аның хәзер йөзенә чыгачак, үзгәрәчәк. Зөлфирәдә дә я берәр сагышлы вакытта үтә күрү бармы бер-берегезне? Тоемлау. Бар инде хәзер, ул электән булгандыр инде бәлки.
хәзер инде бигрәк тә аермачык күренеп тора. Ачык килгән вакытта йөзебезгә чыга, икебезгә дә ошамаган моментлар булганда, Алмазга ошамаячак инде бу дип уйлап куям. Мәсәлән, мине шәхсән. Бер компаниядә сөйләшеп Нәрсә утырган булган инде вакытта, тагын дип. бер компаниядә сөйләшеп утырган вакытта, бер кирәкмәгән сүз әйтеп куялар да, Алмазга карап куям, ага, бу моңа ошамады. Димәк, ситуацияны нәрсәдер эшләтергә кирәк, башка якка, позитив якка борырга кирәк дип, җайларга тырышырга кирәк инде барыбыр да. Бик матур сыйфат дип әйтер Һәм идем. гомумән бер-беребезнең кәефен төшермәсәк бик яхшы инде, Зиф апа. Бер тапкыр яшәйбез бит инде без. 3 көнлек дөнья бу. Әле бит әле без яшәй генә башладык. Бу миңа бик күп әйтәсе килгән сүзләрне сезнең аркылы җиткереп утыра бүгенге тапшыру дәвамында. Хайран, Бу бик дөрес. сөйлеп утырам. Һәм мин генәме соң әле, күпме халык алдында. Гомумән әйтергә кирәк, Зөлфирә сиңа караганда үзен күтәрә белә. Аллаһка шөкер. Күпкә синең аша. Аллаһка шөкер. Үзен мактап түгел. Акыллы итеп, әйтәләр бит, ирен мактый белгән хатын күпкә югары дәрәҗәсе белән. Аның ачылмаган талантлары әле бик күп. Без белгән Зөлфирә әле ул Әй. 5% гынадыр. Мин аны менә ул мин әйтә бит, беләм, үтәлек күрә алам дигән сүзен әйтте. Мин аны белмим. Шулаймы? Каян белим мин аны? Кеше баласы бит ул. Роберт Абимеллинның сүзләре бар бит, син һаман сер, син тылсым, син бит миңа гына насыйп булгансың булсын. Калган сүзләрне бик белмим. Тылсым һәм сер. Һәм хатын кыз барыбер сер булып калырга тиеш ул. Артист кеше бигрәк тә. Сер булып тылсым. Менә бу интернетларга күп язмавыбызның да бәлки сәбәбе бүгенге көндә төбе шулайдыр. Артист бөтенләй ачылып китеп, бөтен дөньясын күрсәтеп бетерсә, ул тамашачыга бәлки бөтенләй кызык та булмый торгандыр. Ихтияр кеше барыбыр да кайсыгызданыграк. Менә бүген мәсәлән, Әйе. онда ятып йоклыйм дидем кичтән. Чөнки минем төнге эштә торасы бар. 3нче яртта торып, эштә рульгә утырырга кирәк минем. Мин инде 500 километрны үткән идем. Мин онда якларга ята алмадым. Ни өчен? Чөнки безнең Нәзирәбезнең йокысы килмәде. Ул әтисез йокламый, аның күтәреп бирергә кирәк. Әзрәк Зөлфирә карый, әзрәк мин карыйм. Ул инде беренче яртларда әллә йоклап китте, әллә юк. Инде эштә торырга кирәк. Миңа торырга кирәк дигән әйбер бар. Мин торам. Менә. Зөлфирә ул йоклый. Тора инде әйдә дип киттем. Уже әйләнеп килүемә инде торып утыргандыр дигәнем. Шиш. Зөлфирә ничек йоклаган? Йоклый. Ул яктан Авыл кешеләре, без авылда торабыз дип үзе җырлый, ул үзе сөйли, рәхәтләнеп шулай. Юк, мин иртәнге 3тә турып йөргәнем юк инде, Зиф апа. Ансы мин сәгать 5тә тора Юк, ул яклап минем башыма кергән икән. Минем ул вакытта торырга кирәк, миңа барырга кирәк. Димәк, мин торачакмын һәм мин барачакмын. Шул уен бар минем. Бүгенге проектта, бүген әзерләнеп торган проектта, хәзер тәкъдим итәсе сентябрьдә Башкортстаныбызга күрелеп килә торган проектта ниләр көтә халыкны җырчы буларак Зөлфирәгә сүз бирәбез. Безнең әле Зиф апа быелгы программаның дәвамы. Без бу җәй көн ялгын әйтеп алдык. Һәм шушы программаның дәвамын без шушы Башкортстан ягында бит әле без беренче тапкыр гына бу киләчәк районнарда. Шуңа күрә без аларны менә шушы программаны күрсәтәбез. Халык җырлары да була, үзебезнең шәхси җырларыбыз да була, сезнең белән булган җырлар да була, сезнең белән бергә иҗат иткән. Алмаз белән бергәлектә ясаган Агыла да булут, Агыла әсәренә куелган композициябыз да була. Театральләштерелгән номерлар да бар. Биючеләребез, Аллаһка шөкер, хәзер шуңкадәр матурлар. Бик матур программа була инде, Алла берсе, Алла берсе, Зиф апа. Шуңа күрә барыгызны да Халыкчан, рәхәт, матур, шигъри, музыкаль. Жанлы Вакыт концерт. бар микән, юк микән, әле бу элекке җырларны тоттыңда җырладың җиңел дигән әйбер түгел. Ул бит зур җаваплылык та бит әле. Аны бит элеккесеннән дә матуррак итеп башкарырга кирәк. Аны бит кирәкмәгән икән, бузган җырны дигән сүзләрне дә ишетергә мөмкинсең. Ләкин Аллаһка шөкер, тамашачылар шунда яхшы итеп, матур итеп кабул иттеләр. Бик зур рәхмәт аларга. Шул яңа җырларны, иске җырларны яңартырга рөхсәт биргән композиторларга да рәхмәт. Һәм инде әлбәттә җырчыларга да рәхмәт. Тамашачыларга рәхмәт. Минем яңа гына язылган җырларымның берсенең сүзләре белән пар капкаш диләр, пар чиләк диләр, парлы, нинди генә пар, 2 яры диләр, пар кайын диләр, имән белән кайында. Шундый матур халыкларыбызда сүзләр пар чиләкләр дигән җырның юллары белән дәшәсем килә саубуллашканда. Тулганы түгелә барсын, кайчак тулып бетмәсен. Бер-берегезгә булган хөрмәт, бер-берегезгә булган сөю бер кайчанда үтмәсен. Инде беренче тапшыруда саубуллашканда әйтәсем килә, хөрмәтле тамашачыларыбыз, шул кадәрле җылы очрашу булды. Рәхмәт әйтәм. Хәерле юллар телим аларга. Иҗади балкышлар телим, матур, зур, зыялы исемләр телим киләчәктә һәм бүген үтеп бара матур, иртәгәсе дә булсын. Иртәгәсе булганда җырга да урын булсын, моңга да урын булсын һәм якыннарыбыз, яраткан кешеләребез янәш янда булсын. Сәламәт булыйк. Киләсе күрешүләргә кадәр.
Дорогие гости, мы рады приветствовать вас в нашем ресторане «Обширон». Приглашаем вас насладиться вкусом и атмосферой уюта. Познакомьтесь с нашим разнообразным меню, в котором вы найдете блюда для каждого вкуса. Надеемся, что вы полюбите наш ресторан и станете постоянными гостями.